Bugün inşallah bizning şirat boyunca cennet tura. Çünkü uzgan o'quv yilida biz so'nggi dars 69-cı ders cehennem turunda bo'ldi. Hem bizning endi anda boshlagan edik cehennemge nindi günahlar sebepli kireler deganda. Nindi günahlar sebepli Allah Teala şuşu günahını işlesen sana cehennem bulacak deb Allah Teala kesetdi bizni. Şularni öğrene başlagan edik. Cennette biz sizin bilen gelip jettik cennetning derecelerine, yani kişilerinin dereceleri hem cennette bizning eng so'nggi ders bo'ldi. Cennette eng zo'r darajalarga kimlar erishacak hem eng tuban darajalarga kimlar erishacak. Biz şunun bilen to'xtaldik. Bugün bizning temamiz biz cennetni tasvirlaymiz endi, suratlaymiz, описываем. Şulay әлі bizning şaqti bu yılga belki jeter әлі inşallah. Мәгълүмат bugün inşallah cennetning tufrağı. Cennet tufrağı. Bilemiz cennette iske çürüp gitem. Ol әйберне biz sizin bilen qarab çıqqan edik. Cennette bulgan көп әйберләрнең isimleri, названиялары dünyadагы isimlerge to'g'ri keladi. Çünkü ne için biz baribir nişiktir kuzallarga teyir. Çünkü cennetni kuzallab bulmayın. Cennette nişikkine sen xiyalına getirsen de cennet ol anlay tugul. Ol yaxşırak, ol maturrak. Şuna göre kişinin xiyalı da, anın fantaziyaları da, anın воображениясы da, көп isimler, qavatlarga bular, allarını аңа жетмей, cennetni аңларга, cennetni kabul ettiler. Şuna göre cennet küpke yaxşırak, küpke maturrak. Lakin cennetni az gına bulsa da kuzallau için Allah Teala cennetteki nimetlerini, isimlerin bizning dünyadagi nimetler bilen birge koyar. Mesela cennette var tufrak, jir. Kişiler o tufraktan yürüyorlar. Tufrak degach biz kuzalına getiremiz endi. Bu dünyada basıp girgen tufrakmış. Şolay bit. Tufrak. O endi земля. Rayskaya земля bular endi. Mesela cennette var ağaçlar. Baribir biz ko'pmidir derecede motor ağaçlarını ko'zalına getiremiz. Hatta aytganimcha cennetning ağaçları butunlay boshqa turli. Cennette var yurtlar. Hozir endi kimdir avuldağı motor yurtni ko'zalına getirer şolay bit endi. Kimdir arxitektordur belki o'zining xiyolindagi kottedж будущего getirer, dom будущего getiredir. Lakin cennette butunlay boshqa turli bo'lacak yurtlar. Şuna göre cennetning isimleri to'g'ri kela, әйберләрнең, nimetlerine. Ama alar asılda butunlay ikinci türlü. Şuna göre cennette var tufrak, jir. Hem anın jiri turunda Seyitli Peygamberimiz nerseler ayta bizge. Bugün şularını qarab çıkayıq. Bukhari Muslim rivayetlerinde kela, anarısın şulay qagıdan ayttık, cennet, cehennem, kıyamet, kabir, ol nindi g'ilim dedik, yaşırın g'ilim. Şulay mı? Ol ilmul gayb. Yani anı barıp ko'rib bulmayı biz ko'ra almayız. Anı nindidir современный приборлар bizge ko'rsata almay. Mesela Mars'ni qararga bular, anda bilmeyim başka planeta, galaktikalarını qararga bular. Lakin kabirni qarab bulmay. Ol yaşırın g'ilim. Ahiretni, kıyamet günün qarab bulmay. Cennette nerse var, cehennemde nerse var, anı bir nindi priborda ko'rsatmay. Hatta alar hazırda var. Şu an göre biz bütün mağlumat, informasyonu qayna alabız. Yaşırın g'ilimler turunda. Qaydan? Allah'tan hamanın elçisinden. Şulay bit. Kur'an-ı Kerim'de delil bularga tez. Mana sen eğer de kimgedir ahirette şulay bulacak deb aytasan ekan, sen mana o'z başından, o'z xiyolingdan ayta olasыңmı? Yok. Yok. Yoki birer filosofning xizmetinden qarab ayta olasыңmı? Yok. Bizim bularga tez konkret tugal delil. Yoki Kur'an'dan, yoki hadislerden. Bütün biz onu alıp söyley almayız. Şuna göre cennette şulay bulacak deb aytasan ekan, senin ortunda narsa turarga teyиш? Kur'an, sünnet turarga teyиш. Ansız biz adashacakbız. Çünkü yaşırın g'ilim ol anı astronomiya aşada, meditsina aşada, nindidir открытиялар, яңа türlü aşışlar aşada tavып bulmayı. Şuna göre Kur'an, sünnet.
Димәк, без ничек эшлибез? Әгәр дә җәннәттә туфрак бар, ул туфрак шундый, шундый, шундый дип әйтәбез икән, дәлил китерәбез. Һәм кешеләргә дә без шулай барабыз. Шуңа күрә бу дин. Шуңа күрә дин ул саклана. Чөнки аның дәлиле бар артында. Бухари, Муслим риваятларында килә. Анас ибн Малик, сөйкле пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям хезмәтчесе, бик күп хадислар безгә тапшырды. Ул безгә сөйли Абу Зар исемле сахабадан, икенче сахабадан, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямның мигражы турында. Нәрсә ул миграж? Күккә ашу. Шулай бит. Аллаһ Тәгалә сөйкле пәйгамбәребезгә кайбер гыйлемнәрне бирү өчен, кайбер вазифаларны тапшыру өчен, мәсәлән, мигражда намаз фарыз кылынды. Шулай бит. Җибәрде кемне? Җәбраил фәрештәне. Җәбраил фәрештә сөйкле пәйгамбәребезне алып күкләргә мендерде. Һәм шунда сөйкле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям җәннәтне, җәһәннәмне күрде. Күрде үз күзе белән. Шуңа күрә пәйгамбәребез шунда күргәннәрен безгә сөйләде. Һәм нәрсә диде? Удхилтул җанна. Мине ди җәннәткә керттеләр ди. Мин җәннәткә кертелдем ди. Фа иза фиха җанабизул лу'лу ти. Һәм мин җәннәттә күрдем ди инҗе жемчугтан булган кыялар ди. Кыя скала була, димме? Я видел там скалы из жемчуга ди. Фа ва иза турабуха аль-миск ти. Һәм мин аста җирне күрдем, миск иде ул. Мускус була инде. Но бездә инде миск ул ислемай, благовоние шулай бит инде. Ләкин әйткәнебезчә ул безгә исеме генә аның миск. Ул ниндидер хуш исле, димәк, ниндидер бер хәерле әйбер инде. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям, мин күрдем ди, аның җирендә миск иде ди. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям менә безгә җәннәтнең туфрагы турында әйтә. Шулай ук Муслим риваятында килә, Ибн Сайяд исемле сахаби сөйкле пәйгамбәребезгә сорау бирде. Җәннәтнең туфрагы нинди була диде. Какой будет земля, по которой будут ходить обладатели рая дип сорады. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Дармакатун байда" ди. Аның җире ди ап-ак он кебек булыр ди. То есть земля рая подобна белой муке ди. Сөйкле пәйгамбәребез менә аның күз алдында калган исендә җәннәтнең туфрагы ап-ак нинди он булар, он кебек. Менә уже безнең китте ни башка туфрак икән. Шулаймы? Без бит инде хәзер туфрак дигәч, яки ул чернозем, яки ул кара туфрак, ком, таш, төрле дөньядагы туфракларны күз алдына китерәбез. Ләкин иҗмахта аның туфрагы ак, мин күрдем, ак он кебек иде ди. Димәк, туфрак ак булачак. Һәм ул он кебек ди. Мискун халисун ди. Һәм ул чип-чиста миск иде ди. Миск, ягъни хуш исле, ниндидер шушы хушбуй кебек иде ди, җир ди. Менә бунда инде тагын бер сыйфаты җәннәт туфрагының ул да булса ак он кебек диде. Шулай ук Җабир ибн Абдилла, бу сахаби бик күп безгә хадислар тапшыра. Ул ахират турында, кабер турында аның хадислары бар. Пәйгамбәребезнең хаҗы турында китерә. Сөйкле пәйгамбәребез яһудлар турында әйтә. Чөнки пәйгамбәребез бит инде бигрәк тә Мәдинәдә яшәде яһуди кабиләләре белән, иудейские племена. Һәм алар аралашалар иде. Ул аларга сораулар бирә иде. Алар килеп аңа сорау бирәләр иде. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям, мин алардан ди җәннәтнең туфрагы турында сорадым ди. Сезнең гакыйдагызда, сездәге мәгълүмат буенча җәннәтнең туфрагы нинди дип сорадым ди. Һәм ул ак он ди, ак он кебек ди. Земля, райская земля подобна белой муке ди. Һәм мин сорагач алардан ди. Алар аның туфрагы ипи кебек дип әйттеләр ди. Подобна хлебу. Бара хлеб дигәч шул он инде, шулай бит. Димәк, не, әйтик инде древний иудейский источникларда да, борынгы яһуди чыганакларында да, димәк, җәннәтнең сыйфаты шул ипи белән, он белән чагыштырылган. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям
Алардан сорагач, инде туфрагын инде дигәч, алар ипи дип әйттеләр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә диде? Ул ипи ак оннан дип әйттем диде. Ягъни шуннан да туры килә, ләкин ул ак оннан ясалган ипи диде. Димәк, аның туфрагы ак була. Ак була. Менә бу тагын бер хадис. Шулай ук тагын җәннәтне тасвирлый торган, сурәтлый торган бер хадис. Абу Хурайра бу инде иң күп хадисне безгә тапшырды. Сөйкле пәйгамбәребезгә сорау бирде, җәннәтнең мәхлуклары нәрсәдән ясалган? Из чего были сотворены творения, райские творения дип сорады. Һәм пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям судан дип әйтте. Судан дип әйтте. Yok, им беренче сорадылар про творение на земле. Yani Allah Teala әйтте бит, мы все создали, мы все живое создали из воды дип әйтте, шулай бит. Шуңа беренче сорау бу җирдә, бу галәмдә бөтенләй бер нәрсәдән ясалды дигәч, мәхлуклар Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям судан диде. Чөнки һәрбер әйбернең нигезендә су, шулай бит. Аннарысын, җәннәтнең өйләре нәрсәдән ясалган дип сорадылар. Җәннәттәге өйләр. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям нәрсә диде? Cennet üyünün bir kirpişi, bir taşı altındandı, ikincisi gümüşten dedi. Demek kirpişler var, bilmem полуторный mı, одинарный mı indi, zor mu, неважно. Lakin demek cennetinin yurtları yasalgan taşlardan, şulay. Lakin anın bir kirpişi altın şipşista, ikincisi gümüş. Hem Мында инде кемнеңдер сорау туа, ничәнче пробам икән, нем икән, турецкий микән, российский микән, райский. Димәк, аның дәрәҗәсе дә, аның уровень, Жемчуг лишь вроде говорят. Ашыкмагыз, әле барып җитмәдек. Шуңа күрә, димәк, бер кирпеше алтын, бер кирпеше көмеш, ләкин бу җәннәт алтыны. Это абсолютно другой уровень. Башка ул, аның исеме генә алтын, ул бөтенләй башка төрле алтын булачак. وَمِلَاتُهَا الْمِسْكُ الْأَذْفَرْ ди. Һәм аның растворы ди, ташларны битне кайдырып куярга кирәк. Ул миск белән эшләнгән ди. Демәк, цемент урынына исле май инде, миск куела. Шул мисклар белән җыелган. وَحَصْبَاؤُهَا اللُّؤْلُؤُ وَالْيَاقُوتُ ди. Аның аяк астына җәелгән ташлары ди. Лу, ягъни жемчуг була инде, һәм якут ди. Якут рушанчик була, яхынт була инде, димме? Димәк, аяк астында йөргәндә нәрсә йөриячәкләр кешеләр шушы жемчуглардан һәм яхынт инде, якут ташларыннан. Димәк, менә шушындый аяк астында ташлар булачак. Тагын бер әйтәм, бу дөнья жемчуглары түгел. Бу җәннәт жемчуглары. Алар күпкә яхшырак, күпкә өстенрәк була. Һәм якутлары. Wa turbatuha az-za'faran ди. Һәм Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәллям әйтә, балчыгы ди, җәннәтнең балчыгы, туфрагы, шафран ди. Менә монда яңа берни описание килеп чыкты инде, шулай бит. Зa'фран ул шафран була инде. Но бездә күбрәк шафран бит инде ул. Как ни бара, шулай бит. Специи бара, ни бара. Ләкин инде менә җәннәттә аяк астында туфрак зa'фран булыр ди, шафран. Шулай ук ул бу дөньядагы шафран түгел. Мән ядхулха ян'ам. Кем ди шушы йортка кирсә ди, җәннәт йортына, димәк җәннәткә. Ян'ам, ягъни ул гел нигъмәттә булачак. То есть аңа бөтенләй бер җитәчәк, бөтенләй берсе булачак. Вала яб'ас. Ягъни ул никогда не познает нужды ди. Ягъни аның бер әйбергә дә хаҗәте булмаячак. Менә бу дөньяда бит инде син тормышыңны ничек кенә көйләсәң дә, нинди генә нигъмәтләр булса да, барыбер бер әйбер җитә, икенчесе җитми, шулаймы? Мәсәлән, бер гаилә аякка басты, аларның арада кемдер авырый башлады. Шулаймы? Ягъни барыбер акчага хаҗәтләре булмаса да, нәрсә? Проблема килеп чыкты, сәламәтлек җитми. Сәламәтлек белән проблема юк, акча җитмей. Каядыр тынычлык юк. Менә бу дөньяда 100% нигъмәттә кеше яши алмый, чөнки бу җмах түгел. Әмма Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәллям нәрсә диде? Кем җәннәтнең йортына кирсә, янган. Булды. Все, ул яшиячәк нәрсәдә? В блаженстве. Аның бер кашанда бер нәрсәдә җитми калмаячак. Валя яфас.
Ve yuhallet ve la yamut. Olanda мәңгі қалашақты, мәңгі яшәячәкті, һәм бер кашанда үлмәячәкті. Монда инде шушы җәннәт йортына кем килеп керә? Монда хәзер Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям ул кешене сурәтли башлады. Ягъни он всегда будет в блаженстве, ни в чем никогда не будет нуждаться. Юхаллат, он будет жить вечно. Мәңгі, бетте. Чөнки беләбез, җәннәттә картлык юк. Җәннәттә әбиләр юк. Әйттек бит, сөйләштек бит әбиләр шулаймы? Әбиләр җәннәттә булмый. Сезне переплавить итеп кызлар ясап кертәләр. Җәннәттә бабайлар булмый. Чөнки җәннәттә андай бер юк. Бөтен кеше бер яшьтә, бөтен кеше яшь булачак. Шуңа күрә без әйттек, кеше үзенең иншалла Аллаһның рәхмәте белән үзе кирип җәннәткә, аның балалары, оныклары кирсә, бөтенесе аның белән бер яшьтә була. Шулаймы? Әгәр дә аның әтисе, әнисе, әбисе, бабасы кирсә, алар да аның белән бер яшьтә була. Шуңа күрә анда теге минем әби кая микән дип әбине эзләп табып булмаячаган. Ни өчен? Чөнки синең әбиең кыз булачак. Кая микән минем бабай дип, мәсәлән, мөртле синең 7нче буын бабаңдыр. Шулай бит инде. Сиңа кадәр инде ул ничә 100 елмы, 200 ел элек яшәгәндер. Ләкин син бабаңны эзләп таба алмаячаксың. Ни өчен? Фотография буенча карап, кая микән минем бабай дип. Ул анда бабай булмаячак. Ләкин инде иншалла кирсә табыр Алла бирсә. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, ул анда мәңге яшәячәк, бер кашан да үлмәячәк. Ла табла фиябухум. Аларның киемнәре тузмас ди. Ягъни җәннәттә бер дә тузмый. Өйдә тузмый, чөнки бу дөньяда бит инде абой туза, ковер туза, кием туза, кеше туза, шулаймы? Кеше туза, сәламәтлеген карарга кирәк, анда белмим, тешләрен ясарга кирәк. Җәннәттә аның киеме тузмас ди. Все бетте, анда тузу, ягъни изнашывать итеп, картаю, гамәлдән чыгу андай бер юк. Все, андай менә бездә бит ул табигать законы кебек. Шулай бит Аллаһ куйган физика законы дип әйтәбезме? Җәннәттә андай бер юк. Ла табла фиябухум. Аларның кигән киемнәре бер кашан да тузмас ди. Ва ла яфна шабабухум. Яшьлекләре бер кашан да китмәс ди. Яшьлек бер кашан да китми, кеше үзгәрми анда. Все, ул менә ничек яшь егет, яшь кыз булса, ул 1000 елдан соң да шулай була. Тагын 1000 ел, тагын миллион, мәңге шулай бит. Ну, асын инде күз алдына китереп булмый. Менә бу хадистә дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям җәннәтнең туфрагы загфран диде, ягъни шафран дип әйтте. Менә шундый хадисләр бар җәннәтнең туфрагы турында. Алга таба. Җәннәтнең елгалары. Шулай ук Коръәни Кәримдә бардыр аятлар, һәм сөйкле пәйгамбәребезнең бардыр шундый хадисләре, алар безгә нәрсә дип әйтә? Җәннәттә елгалар бар ди. Менә мин шулай ук, шул кагыйдә, тоже правило. Мин үз башымнан чыгып әйтә аламмы? Наверное, җәннәттә елгалар бар. Әйтә аламмы? Юк. Чөнки бу яшерен гыйлем. Әгәр дә мин әйтәм икән җәннәттә елга бар дип, димәк, яки мин Коръәннән аят китерергә тиеш, яки сөйкле пәйгамбәребезнең хадисен китерергә тиеш. Коръәннән аят, Бакара сүрәсе 25-нче аят. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва башшириллазина аману ва амилус салихат". Башшир, ягъни сөендер ди, обрадуй ди. Кемнәрне? Иман китергән кешеләрне. Обрадуй тех, кто уверовал ди. Ва амилус салихат. Кемнәр Аллаһка иман китерделәр һәм изге гамәлләр кылдылар. Иман китерү генә җитәме? Юк. Юк, син изгелек кылырга тиеш. Аллаһның әмрен үтәргә, тыйганнарыннан тыйлырга тиеш. Нәрсә белән сөендерә? Обрадуй ди, чем? Анна лахум джаннат. Аларны ди җәннәт бакчалары көтә ди. Җәннәт ул үзе бакча дигән сүз, шулаймы? Ул үзе бакча. Җәннәт перевод означает сад. Җәннәт бакчалары көтә ди. Һәм Аллаһ Тәгалә дальше алга таба безгә тасвирлый. Нинди җәннәт бакчалары? Таҗри мин тахтиха ал-анһар ди. Сады ди, под которыми текут, протекают реки. Ягъни аларның асларыннан, җәннәтнең бакчаларының асларыннан
елгалар агыр ди. Елгалар агыр ди. Менә бу димәк җәннәт бакчаларында аларның асларыннан челтерәп елгалар агачак. Бакара 25. Шулай ук Кахф сурәсе 31 аят. Улаика лахум җаннату адн. Аларга ди Аллаһ әзерләп куйды гадин җәннәтләрен. Гадин җәннәте инде рус телендә сады эдымы дип килә инде. Ул җәннәтнең бер исеме. Кайсыдыр җәннәтнең исеме? Җаннату адн, аларга ди Аллаһ әзерләп куйды гадин җәннәтләре, тәҗри мин тахтихимул анһар ди. Аларның ул бакчаларның асларыннан ди елгалар агыр ди. Димәк, елга, реки ул җәннәттә андый ниғмәт булачак. Һәм әйдәгез кайтыйк сөйкле пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям хадисләренә. Шулай ук Миграж вакытында Аллаһ Тәгалә сөйкле пәйгамбәребезгә җәннәтне күрсәткәндә, ул 4 елга күргән җәннәттә. Җәннәттә күргән 4 елга. Ул елгаларның 4-се дә чыга шундый бер урын Сидратул Мунтаха дип атала. Сидратул Мунтаха. Менә шушы урыннан агып чыга 4 елга. Икесе аның билгеле елга, икесе яшерин елга дип әйтелә. Әйдәгез хадискә кайтыйк. Имам Бухари риваят кылып әйтә. Анас ибн Малик, сөйкле пәйгамбәребезнең карагыз, күпме хадис аның хезмәтчесе безгә җиткергән. Анас ибн Малик тапшыра. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте ди: "Руфи'ату иля сидрати фа ида арбa'ату анхар." Мине ди Җабраил Сидратул Мунтаха дигән урынга күтәрде ди. Һәм мин шунда 4 елга күрдем ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям үз күзе белән күргән. Бу нәрсә турында әйтә? Димәк, җәннәт это то, что в будущем или уже в настоящем? Пәйгамбәребез моннан 1400 ел элек Миграж вакытында үз күзе белән җәннәтне күргән икән, димәк җәннәт бар. Шулаймы? Моннан 1400 ел элек ул елга агып чыкканны күргән икән, димәк ул елгалар инде ага. Шулаймы? Димәк, бүгенге көндә җәннәт бар. Без сезнең белән ахират дәресләрендә аерым дәрес булды. Җәннәт, җәһәннәм, алар бүген бар. Алар икесе дә бар. Елгалар инде ага. Шуңа күрә мин шушы Сидра дигән урында 4 елга күрдем ди. Икесе яшерин елга ди. Икесе явны елга, күренеп тора торган ди. Күренеп тора торган елгаларның исемнәре ди Нил белән Ефрат ди. Димәк, без белгән бу дөньядагы Нил елгасы һәм Ефрат елгасы булар җәннәт елгалары дип атала. Димәк, анда дагы ул елгаларның исемнәре берсе Нил булачак. Нил кайда ул? Египет. Египет деме? Икенчесе Фурат, ягъни безнеңчә Ефрат була. Ва аммал батинан, амма икесе ди, алар яшерин ди. Алар икесе дә җәннәттә ди. Ягъни бу дөньяда юк алар. Алар җәннәттә генә ди. Менә бу хадис Имам Бухари риваятында килә. Тагын бер хадис бар. Монсы Сахих Муслимда килә. Имам Муслимның хадислар җыентыгында. Моны безгә Абу Хурайра радиллаһу анху иң күп әйткәнебезчә хадисларны тапшырган сахаби, Аллаһ аннан разый булсын. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте ди: "Сайхану ва Җайхану" ди. Сайхан Сырдария була. Җайхан Амудария була. Димәк, Сырдария, Амудария, Фурат, Ефрат ва Нил. Нил елгасы. Сырдария, Амудария, Нил һәм Ефрат 4 елганы атады. Куллун мин анхарил җаннат. 4-се дә иҗмах елгалары ди. 4-се дә җәннәт елгалары ди. Без 4-сен дә беләбез, шулаймы? Амудария, Сырдария, Ефрат һәм Нил. Булар 4-се дә җәннәт елгалары ди. Монда инде галимнәр сорау бирәләр. Ни өчен шулай? Ни өчен бу дөньядагы елгалар аталдылар җәннәт елгалары дип? Кайбер галимнәр әйтәләр, бәлки, может быть. Ягъни ул аларның фикерләре генә. Димәк, монда конкрет юк дәлил, шулаймы? Может быть, нәрсә дип әйтәләр? Эти реки берут начало оттуда ди. Мәсәлән, кеше каян килде? Адәм белән Хава. Җәннәттән.
Cennetten kildi. Şunun kebek belki bu Amudarya, Sırdarya, Yefrat ham Nil belki Allah cennetten cibergendir bu yılgalarını deyip aytalar. Şuna göre bu bir neyindi? Nişe aytırga alarının fikirleri. Bir şunday variant deyip aytganda, versiya deyip aytganda. Aynen. Qaybirlari ayta bu yılgalarda fayda ko'p deylar. Birinchidan bular ne? Presnoy voda, kishi ishlatirgan o'simliklarga, masalan, dengiz yilqalarına ko'p bo'lsa da, uni bitini ishib bo'lmaydi, shulay bit. Shunga ko'ra Nil yilg'asi, Amudarya, Sirdarya, Yefrat alarday shista suvliday, ya'ni presnoy, tuzsiz suvli, tishi suvliday. Ham shunga ko'ra kishilar alarning foydasini bek ko'p ko'radi. Balki shunga aytilgandir deydi. Qaybirlar aytalar, bu yılgalar bereket yılgalarıdır çünkü bu yılgalardan peygamberler işledi. Nil yılgasında Egipet'te ko'pmi peygamber, Amudarya, Sirdarya, Yefrat, ol yılgalarının her birisinden peygamberler işledi. Şuna göre alar hürmetli cennet yılgaları dip ataldı dip ayta galimler indi. Galimler. Şuna göre bu alarının aytik qaybir fikirleri. Lakin konkret tügel daliller alar getirmeyler bana. Demek mena bunda hazır bizden indi 4 yılga kelip çıktı. Şulay mı? 4 yılga. Altau bula hatta ikisi yaşırın dedi biter. Şulay bit. Biz bilgenleri indi Amudarya, Sırdarya, Nil ham Yefrat. Alga taba. Cennetinin en hürmetli, en zor yılgalarının birisi. İsmi nişik? Ha? Nerse kaldı bizden? İnna a'taynaka el-kevfer. Allah Teala ayta dürüstlükte biz sina deyip peygamberimizge bulag etip berdik Kevser yılgasın deyip. Şulay yok Kevser ol Allahu Teala'nın siyikli peygamberimizge bulag etip bergen yılgasıdır. Bu Kevser suresinin 1. ayeti. Şulay bit. Allah'ın elçisi üz kuzu bilen Kevser'ini kurdu. Kevser yılgasını kurdu. Hem Enes ibn Malik bizge tapşıra siyikli peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytken beyneme ana asiru fil cenne min dey cennet buylap yürgende dey ana bitin cennetini ko'rsatdilar şulay bit cennet buylap yürgende dey bir yılga yanında bastım dey kelip çıktı benim karşımda bir yılga kelip çıktı dey o yılganın dey yar boylarında şatırlar var idi. Şatır, o şatör bulayın değil mi? То есть по берегам этой реки я видел шатры. O şatırlar nerse? Alar жемчужина, içi boş жемчужиналар kebek idi. Çünkü mında dağın habitinde şatör degeç kimdir bizning mına ишек алдындагы şatörni көз алдына келтирdiğinde kimdir сказочный şatörlar Cennetinin şatörleri başka türlü. Hem Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayta, oldu жемчужиналар kebek dedi. Buna incini alabız bitinde, жемчужна. Şunday şatörler tizilip gitken, çünkü cennette kimlerdir? Şu şatörlarda yaşayacak. Cennet yurtlarının sıfatın bu. Gördüm de yarları boylap, şu şatörler tizilip gitken idi. Şundan sonra min soradım de Cebrail, Peygamberimizin bitin Cebrail uzatıp girdi. Bu nerse deyip sıradım deyip. Peygamberimiz bilmeyin, indidir yılga, şatörler koyulgan. Şundan sonra mina Cebrail aytti de Hâzel kevfer ellezî a'tâke rabbuka de. Bu Rabbin sana bulag etip bergen Kevser yılgası deyip aytti de. Bu sana Rabbin bulag etip bergen Kevser yılgası deyip. Hem Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu Kevser yılgası kırında deyip men birinchidan onun mende isin sezdim deydi. Bir hoş is keleydi deydi. Mana bizda bit endi вообще is ne sudan is kelsa normal is kelmey bit endi. Bor ekan. Su islangan bo'la bizning boshqa turliroq. Lekin men onun üstünden ko'rdim istiham men ko'rdim onun glinasi glina onun qarindagi shu balchig'i ol shulay yo'q hoş isli misk edi deydi. Hoş isli misk idi deb aytayın. Bu münasibli peygamberimizin Kevser yılgasın tasvirlağı. Şulay yolunda Kevser kesir sözünden alıngan. Kesir kup degen söz. Şulay bit. Kup.
Ягъни Аллаһ Тәгалә инде зур нигъмәт, күп нигъмәт биргәнен әйтә инде. Безгә шушы инна атайнакал каусар дип. Каусар дип. Һәм шулай ук Пәйгамбәребез безгә кайбер хадисләрендә tasvirlый шушы Кәүсәр елгасы нинди булачак. Бер вакыт сөйкле Пәйгамбәребез бу хадистә килә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям инна ағтайнакал Кәүсәр дигән аят ингәннән соң Аллаһ Тәгалә Пәйгамбәребезгә шушы аятны иңдерде. Воистину мы даровали тебе Кәүсәр, ягъни благое дип тә, великое благо дип тә килә инде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям сахабаларга әйтә, бу аятны җиткерә һәм атадруна мал Кәүсәр ди. Сез беләсезме ди? Вы знаете, что такое Кәүсәр ди? Беләсезме нәрсә ул Кәүсәр ди? Шуннан соң сахабалар белмиләр бит, аят инде. Ниндидер Кәүсәрне биргән Аллаһ Тәгалә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям шулай сорагач, сахабалар әйтәләр, Аллаһ һәм илчесе хәерлерәк белә ди. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, "Фа иннаху нахрун вa'adaниhi Rabbi azza wa jalla." Бу елгады, әлеге елганы Раббым миңа вагъда итте ди. Алейхи хайрун кафир ди. Бу елгада бик күп нигъмәт булачак ди. Бик күп хәерлелек булачак ди. Ягъни бу шуннан да кешеләргә бик күп рәхәтлек, бик күп файда китерә торган елга булачак инде димәк. Шулай ук Анас ибн Малик тапшырган хадистә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, Аллаһ миңа Кәүсәрне бүләк итте ди. Кәүсәр ул ди. Ул шундый елгадыр ди. Яҗри кәза аля ваҗхил ард. Ул ди җир буйлап, ягъни җәннәт елгасы буйлап, җире буйлап агады. Аның ярлары буйлап ди, нәрсә? Шушы инҗе жемчужиналардан чатырлар куелган ди. Шатыры из жемчуга ди. Ул ди, аның үсте капланмаган ди, һәм мин кулым белән тиеп карадым аңа ди. Ягъни шушы Кәүсәргә тиеп карадым ди, һәм мин күрдем ди, аның кырындагы ярлары җире ди. Шушы хуш исле миск иде ди, аның ташлары ди, ниләре иде, инҗеләре иде. Ягъни шушы жемчуглар, жемчужинлар була инде. Бу җәннәтнең шушы Кәүсәрнең яр буйлары инде. Шулай тагын бер хадис Анас ибн Маликтан килә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, аның җире ди, ягъни Кәүсәр елгасының ярлары миск ди, аның суы мин күрдем ди, сөттән аграк иде. Тоже җәннәттәге елга килеп чыга нәрсә? Сөттән аграк. Бу дөньяда юк бит андый елга. Шулай бит? Сөттән аграк иде ди. Аның тәме ди, балдан татлырак иде. Пәйгамбәребезнең бит инде балашап караганы булды, ул бал ярата, шулай бит. Ләкин Кәүсәрнең суының тәме балдан татлырак иде. Балдан татлырак иде. Һәм мин күрдем ди, аның ярлары буйлап, монда хәзер кемнеңдер нинде перегруз кутлары янашак, күз алдына китереп булмый, чөнки мин аның кырларына күрдем ди, кошлар килеп куналар иде. Аларның муеннары дөянең муены кебек иде ди. Ягъни кошлар да анда икенче төрле була. Их шеи, я видел, они были подобны шеям верблюдов дип әйтә. Пәйгамбәр үзе күргән белән чагыштырды. Шулай бит. Димәк, кошлар да икенче төрле була инде. Ниндидер. Ләкин алар матур була. Ниндидер түгел. Уродливый түгел, кача торган. Аның карына кошлар килеп куналар иде ди. Ул кошларның муеннары дөя муеннары кебек иде ди. Шулай итеп, сөйкле Пәйгамбәребез безгә тасвирлап күрсәтте җәннәтне. Шулай ук Мухаммад сүрәсе 15-нче аятта килә җәннәт елгалары турында. Һәм менә монда Аллаһ Тәгалә җәннәтнең елгаларын 3-кә бүлә. 3 төрле суы 3 төрле була дип әйтә. Мәсәлүл җәннәти аллати у'идал муттақун. Аллаһ Тәгалә әйтә, менә ди тақва мөселманнарга вагъда ителгән Джаннатның сифатлары ди. Вот оно, описание ди рая, которое Аллах приготовил для своих богобоязненных рабов ди. Фиха анхар ди. Ул джаннатлардан ди, елгалар агырлар ди. Нинди елгалар? Мин маин гайри асин. Кайберләре
аныңдай су елгалары булырды. Ләкин аның суы бір қашанда тұнықланмасты. Яғни не застаивается. Мәсәлән, біздә бит инде бір орында су жиылып тұрса, нишлей? Бұзыла. Шулай ма? Аның исе барлыққа килә, исләнә башлый, тәме барлыққа килә. Әмма жәннәттә бар шундай елгалар ди, алар судан ди, су елгалары. Ләкин аның сулары бұзылмый ди, бір қашанда, тұнықланмый ди. Ва анһарун мин лабанин ди. Икенче төрле елгалар, алар сөт елгалары булар. Демәк, жәннәттә будут молочные реки. Инде бір мультфильм бар бит әле, молочные. Пейте, дети, молоко, будете здоровы. Шуңа күрә, демәк, икенче төрле елгалар, алар сөт елгалары булар. Ләм ятагайяр таъмуху ди. Ләкин ул сөт елгаларының тәме үзгәрмәс ди. Бу дөньяда сөткә тәм керәме? Керә. Каймакка да керә, тегесенә дә, бысына да керә. Бу дөньяда Аллаһ шундый табигать кануны биргән, әйбер бузыла. Шулай бит, салкынга куйсаң, бары бузыла, ләкин узаграк бузыла, шулай бит инде. Әмма җәннәттә берәйбер дә бузылмый. Шуңа күрә әйттек инде, кеше дә картаймый, кием тузмый дидек, үй тузмый, берәйбер тузмый. Шуңа күрә ул җәннәт елгаларының сөтләре нишлей? Тәмнәре үзгәрмәй ди. Өченче төрле елга ва анһару мин хамрин ди. Хамир елгалары. Инде елга була инде? Сразу çok алкоголь булса. Винные реки була. Давайте моторрак әйтеп әйтик. Алкоголь. Авылда бер мужик оракка елгасы дип әйтергән. Агаракка. Шуңа күрә хамир елгалары, кстати, алкоголь гарәп сүзе беләсезме бит? Чисто арабское слово. Алкохоль. Теге пары, которые поднимались, самогон куганда. Күрә гарәп сүз. Хамир, демәк, елгалары булырды, ләкин ни өчен ди? Ләззәтил лишарибин ди. Аларды эчүчеләргә ләззәт бирер. Ягъни кем ул елгадан эчә, ул аның ләззәтен алачак ди. Ләззәтен алачак ди. Ләззәт это наслаждение. Наслаждение. Шуңа күрә, мәсәлән, хамир турында аятлар бар инде. Ул безнең әле аерым темада буладыр анда. Без хамир не без вины не разбирали в раю, райские вины, а? Юкмы? Алгатаба барды. Җәннәттә хамир елгалары була. Гомумән җәннәт кагыйдәсе, җәннәттә харам юк. Җәннәттә фарыз юк. Фарыз юк җәннәттә. Никаких обязанностей, одни наслаждения. Һәм җәннәттә бер нинди нәрсә, ничек әйтергә, рамкалар булмый. Ягъни ничего запрещенного в раю не будет. Все будет халяль. Но и ничего плохого там не будет. Шуңа күрә җәннәттә була винные реки. Җәннәттә хезмәтчеләр кешеләргә вин алып киләчәкләр, ләкин Аллаһ Тәгалә Вакыйга сүрәсен укыгыз, Вакыйганың тәфсирен. Нәрсә ди? Ул вино, аның исеме генә вино. Ул шундый җәннәтнең бер ишемлеге була, ул кешегә ләззәт бирә, наслаждение, ләкин исертмәй. Исертмәй. Ягъни ул аның ләззәтен күрәчәк, наслаждениесен ала, ләкин исертмәй. Һәм башы авыртмый дип әйтә инде. Пахмеле булмый. Шуңа күрә җәннәттә елгалар була, әмма ул елга хамир елгалары була, ләкин ул елга исертмәй. Әле ничәнче ел булды микән? 97нче еллар микән инде. Мен белмим, хәтта ул малай кая микән. Бер 7-8 яшьлек малай авыл мәчетенә йөри башлаган нигә? Җомга намазларына. Шундый ни инде бик кыю малай, Коръәннәр укырга өйрәнде ул. Ул җомга көнне ниткән инде, тыңлаган хутбәдә күрәсең тема шундый булган инде. Җәннәттә менә хамир була. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә бит инде, кем бу дөньяда хамир эчсә, җәннәттә хамир эчмәячәк. Димәк, җәннәткә кермәячәк кебек инде. Бу моны кайтканда инде кич белән әтисе исерек моны. Әнисе сөйли инде моны. Әтисе исерек, шуннан соң бу әтисе кырына килеп утырганда, әти bir su әйтим әле сиңа, юлым әйт, исерек инде. Әти арак эчмәде. Ник?
Cennette şirin yani beytari. Tüygança. Şunun kebek cennette haram yok. Hamır yılgaları ayırın. Hem songusu ve enharun min asalin musaffa hem şistartılgan bol yılgaları dikkileyin. Demek gadi su buzulmay turgan, temi o'zgarmay turgan süt yılgaları, üçüncüsü hamir isirtmay turgan, lakin lezzet bere turgan hamir yılgaları, hem dördüncüsü nerse yılgası? Bol реки из Мусаффа, yani очищенного меда dikkileyin. Bu Muhammed suresi 15. ayet. Mana bu bizga ko'rsatan narsani, demak cennetde şuşunday türlü yılgalar bulacak. Bu ayet buldu. Şulay hadis takile Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayette inne fil cenneti bahrul asal, cennette de bol dengizi bulacak değil mi? Da dengiz, море deb aytilar. Tiginde reki deb aytilar, bunda море deb aytilar. Но, учитывая, что anda bir ağaç, onun ko'lagasin 500 yıl yugurga kerak. Şuna göre siz ko'zalna ketirmagiz, cennetning yılgalarin bizning Volga yılgası bilan, anda Kama yılgası bilan, ol bizning okeanlardan zo'r bo'ladi. Anda kishining bir ağaçigina bizning g'alam xatlik bo'largan mumkin. Bir bog'chasigina. Şuna göre anda masshtab butunlay boshqa. Kishi o'zida zo'r bo'lacak. Kishi o'zida zo'r bo'lacak. Hatta biz aytdik, cehennemde de kishi zo'r bo'ladi dedik. Shulaymi? Ne kadar dedik hali? Ha? Büyük zo'r bo'ladi demedik kimdir? Ha? Cennet, cehennemde nechik dedik? Kishining qirдағы tishi tau kadar bo'lacak dedik bitmi. Shulaymi? Kishi bek zo'r bo'lacak, чтобы har bir klitkasina g'azab kirsin uchun. Ha cennette endi Adam alayhissalom kirib bo'ladi. Shulaymi? 70 dersak 70 bakti. Demek cennette var bol dengizi ve bahrul hamr, hamr dengizi. Şuna göre kimdir aytayken, mena yılgağına jetmedi, пожалуйста. Море вина bulacak. Ve bahrul leben, море молока bulayındı. Ve bahrul ma, море воды bula. ثم تشقق الأنهار بغتي. Hem başka yılgalar, şuşu yılgalardan çıkayım dedi. Demek основной 4 dengiz bula, o dengizden ağıp çıkacak başka yılgalar indi. Başka yılgalar. Hem başka tağın hadisler kile, mesela Barik degen yılga var deyip kile indi. Ol şahitler yılgası. То есть это река мучеников деп айтылады. Специальная река для мучеников деп айтылады. Şuna göre anda yılgalar turunda deliller var indi. Alga taba, bizim vakit bitti mi? Bizden alga taba cennet çeşmeleri. Cennet çeşmeleri. Eli dengiz hem yılgalar gana tugul, eli kişiler işe turgan ayırım çeşmeler bulaşar. Eli inşallah alarga ikinci derske toxtalırız indi. Çünkü onun turunda ayırım isimleri var alarının, nindi какие напитки будут. Nindi sıfatlar alarının var, alarına toxtalırız inşallah. Ya Subhanakallahumma bihamdik, eşhedü en la ilahe illa ent, estağfiruka ve etûbü ileyk.